Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гайцина, алга койбір темалар турында. Татарстанда 29 сыйныф дистанцион укуга жиберилген шоллы мектеплер арасында дистанцион укуга китүчеләр бармы? Татарстанга гриппка каршы вакцинаның икенче партиясы кайтты. Әлеге вакцина кемгә каралган? Раскольников урамының реконструкциясы ахырына якынлаша. Шәһәрдәшләрне нинди үзгәрешләр көтә? Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 51 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолыда коронавирусның тагын 2 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 23 октябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 8042 очрагы теркәлде. Аларның 6893 терелгән, 45 узган тәүлектә. Бүгінгі көндә Татарстанда 29 сыйныф дистанцион укуга жиберилген. Бу 690 укучы деген сүз. Шуларның берсе Яршоллы мәктәбендә дип хәбәр итте Роспотребнадзор хезмәтенең республика идарәсе җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина. Тагын 27 сыйныф Казан мәктәпләрендә, берсе Лениногорскида. Спикер аңлатканча, сыйныфта укучыларның 20% булмаган очракта дистанцион укуга жиберилергә мөмкин. Карарны мәктәп директоры яки мәгариф идарәсе кабул итә. Уку елы башыннан һәр мәктәптә оештырылган иртәнге фильтрлар нәтиҗәләре буенча ОРВИ симптомнары яки температурасы булган 6162 бала дәрескә кертелмәгән. Татарстанга гриппка каршы вакцинаның икенче партиясы кайтты. Ул өлкәннәр өчен каралган. Беренче этапта 105 меңнән артык шәһәрдәшебезгә гриппка каршы прививка ясалган. Хәзер Татарстанга икенче партия, ул да булса 337 440 доза Совигрипп препараты кайтарылган. Чаллылар дүшәмбедән башлап шәһәр шифаханәләрендә вакцина ясата ала. Раскольников урамының дәвамын төзү эшләре ахырына якынлаша. Объектка эшләрне Камдорстрой башкара. Республика бюджетыннан барлыгы 342 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Эшләр куркынычсыз һәм сыйфатлы автомобиль юллары, милли проекты һәм юл урам шелтәрен төзекләндерү республика программасы кысаларында башкарыла. Толырак алдагы материалда. Раскольников урамын реконструкциялау апрель айында башланды. Халыклар дуслыгы проспектыннан Хәсән Туфанга кадәр эшләр юлның киңлеген арттырдылар. Реконструкция барышында 100дән артык юл билгесе, яңа тукталышлар һәм 100дән артык яктырткычлар барлыкка килде. Моннан тыш акчаның бер өлеше 29 яңа яңгыр кыйсына тотылган. Әмма иң мөһиме яңа юл катламы. Хәзер юл 4 полосадан тора. Һәр якка 2шәр машина юлы булдырылган. Быел әйбәтрәк инде, чөнки транспорт, автобуслар ешрак йөри башладылар бу урамнан. Яклык буенча дагы яхшырды. Быел күпкә яктырак урамнар. Иң зур үзгәрешләр шәһәрдәшләрне Раскольников урамының ахырында көтә. Порт һәм Нариманов урамнары кисешкән урында хәзер буҗралы хәрәкәт барлыкка килде. Хәзерге вакытта элеватор тавына борылыш алдыннан карьер урамында калган өлешне реконструкцияләү төгәлләнеп килә. Төзелгән юлның гомуми узынлыгы 2,5 километрдан артык. Хәзерге вакытта покрытие бу 100% биткән. Калды безнең эшләрдән ливневой канализация тоже бетте. Эшләрдән калды электросвещение ясарга. Хәзерге юлның яңа участокларында коймалар, юл билгеләре, тукталыш павильоннары һәм яктырту баганалары урнаштыруны төгәлләргә кирәк. Барлык эшләр 20 ноябрьгә кадәр тамамланырга тиеш. Лилия Гайцина, Константин Величко, Сергей Кищенко, яңалыклар. Бутынчук исемендәге Кама төзелеш көлиятендә булачак төзүчеләр өчен яңа остаханәләрне ачтылар. Алар мәгарифне үстерү дәүләт программасының мәгариф милли проекты кысаларында федераль бюджеттан грант ярдәмендә булдырылды. Остаханәләр 5 компетенция буенча ачылды. Булар геодезия, күп фатирлы йортны эксплуатацияләү һәм хезмәт күрсәтү, буяу һәм декоратив эшләр, агач остасы һәм балта эше. Толырак халдагы сюжетта. Яңа остаханәләрнең берсе күп фатирлы йортны файдалану һәм хезмәт күрсәтү юнәлешендә эшли. Бердә йортның җылыту системасының ничек эшләве һәм интернет технологиялар ярдәмендә аны ничек идарә итәргә мөмкин булуы ачык күрсәтелгән. Студентлар өчен нинди торбалар белән нәрсә эшләп була икәнен. Медный торбамы, полипропилен торба беләнме, металлопластик торба беләнме. Ерак арадан кулланып була торган электроуправляемый краннар тора, датчик давлениялар тора, датчик температуралар тора. Моның буенча студентларга
Колай була ныклап әзерләнергә. Бөтен системаның ничек эшләгәне, ничек системаны эшләтеп була, параллельнымы, последовательнымы. То есть бөтен отопление системасының эшләүнең моментлары күрсәтелгән. Төзүчеләр өчен мөһим юнәлешләрнең берсе геодезия. Яңа остахана шушы юнәлеш буенча да ачылды. Элегрәк геодезистлар күз белән генә карап эшләсә, хәзер ул эшләр лазер ярдәмендәге аппаратура ярдәмендә башкарыла. Яңа җиһазлардан студентлар уку вакытында файдалана алачак. Укытучылар сүзләренә караганда, бу студентларга укуны инде практикада тәҗрибә белән тәмамларга мөмкинлек бирәчәк. Хәзерге безнең алдагы баручы строительный фирмалар барысы да эшлиләр шушы яңа приборлар белән. Аларга әзер студентлар алуы җиңелрәк. Үзләре акча түләп укытканчы, әзерләгәнче, шуңа күрә инде бу приборлар белән студентларны укыта башлыйбыз. Остаханәләр федераль бюджеттан грант кысаларында булдырылган. Яңартуга 37 миллион сумга якын акча бүлеп бирелгән. Яңа җиһазлар ярдәмендә күлегә төп юнәлеш буенча гына түгел, өстәмә белем бирү программалары буенча да эшли алачак. Шулай ук уку йорты World Skills һөнәри осталык бәйгесенең төбәк этапларында үткәрә алачак. Лилия Гатина, Константин Величко, Сергей Кищенко, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. 31 октября. Концертный зал Сары Садыковой. Ирина Круг с программой «Ты сердце и душа» не оставит тебя равнодушным. 30 октября в Набережных Челнах проводится прием врача-офтальмолога из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23.